Районда тирлекчелек буенча урыннарда яңадан семинар киңәшмәләр уздырыла. Әлеге уңайдан хуҗалык фермаларында эшләнәсе эшләр барлана, кимчелекләрне бетерү юллары эзләнә. Узган җомгада семинар Таң бүлекчәсенең Кушъелга товарлыклы сөтчелек комплексында узды. Аның эшендә район башлыгы Разиф Кәримов, Агрохолдингның тирлекчелек, район алу хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе баш белгечләре катнашты. Утырышның пленар өлеше Түбән Биш мәдәният йортында узды. Анда район хуҗалыкларында быелның 10 айында тирлекчелек тармагы эшчәнлеге анализланды. Фермаларда агымдагы вазгыять тикшерелде, якын киләчәккә бурычлар билгеләнде. Районда бер сыерга уртача тәүлеклек савымны 20 килограммга җиткерү бурычы куелды. Моның өчен хуҗалыкларда барлык мөмкинлекләр дә бар. Товарлыклы сөтчелек комплекслары материал-техник базасы яхшы, алар сыйфатлы тирлек азыгы белән тәэмин ителә. Соңгы елларда, аеруча соңгы 5 елда тирлекчелек тармагын тирлек азыгы белән тәэмин итү 100% үтәлә. Зоотехниклар тирлекләргә тиешле рацион бигели, соңгы 3 елда исә тирлекләр тәбелгән кукуруз белән тәэмин ителә, ди Разиф Кәримов. Семинар кысаларында кунаклар Кушъелга товарлыклы сөтчелек комплексында булып, тирлекләрне тоту һәм ашату технологиясе белән танышты. Алар игътибарыннан азык складлары тудыру бүлеге эше, бозаулар алу, үстерүдә ветеринар табиблар, бозау караучылар эшчәнлеге дә читтә калмады. Бүгенге көндә районда 4629 савым сыер исәпләнә. Тәүлегенә барлыгы 74 тонна сөт тапшырыла. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Татарстан хәбәрләре.